defterin saldın mı? Saldım. İyi işin işledin mi? İşledim. Tatar tilinden koşarıp yazarga деген. Yazdım. Resimni, Yasadım. күлмәкне, Yurdım. шалбарны. Ütükledim. Карале әби, сен бұларның барысына да ничек өлгерәсең соң? Илнур әбисенә гаҗәпләнеп карап куйды да яткан урыныннан кузгалмыйча гына рәхәтләнеп киерде, сузылды. Кровать янында мәктәп сумкасы тотып басып торган әбисе малайның аякларын сөйде. Тор инде улкайым, мәктәбенә соңрасың. Шәй дә кайнады, җәһәтле бу. Мин янгынчы кофе ясап куеле. Уф, Аллам, улкайым. Мин бу кофе-муфларның белән төшенгәнче. Әбисенең сүзен колак читенә дә әйтмәгән Илнур. Бер кашык кофе, 2 кашык шикәр дип күрсәтмә генә бирде дә юнырга кереп китте. Рәхәт, кыр чыгарга дип авылдан әбисе килгәннән бирле бәхет басты Илнурны. 3 класс кына укыдым дисә дә, әбисенең белмәгән дә бер нәрсә дә юк. Математиканы су кебегечә нашамазар язасы булса, язучыларның бер якта торсын малай. Элегрәк класста өй эшен күчерегез әле дип Илнур ялынып йөргән булса, хәзер күпләр Илнур артыннан чаба. Малай, теге мәсьәләне күчереп алыйм инде, Илнур, братан, татар теленнән, син бит гений. Илнур ни иншаны гына. Моңарчы көчкә эшләгән укып килгән Илнур, атна 10 көн эчендә менә шулай генийга әйләнде дә куйды. Әбисе өй эшләрен гел бишкә эшли иде. Укытучылар бу малайдагы бу үзгәрешкә шаккатып аңа инде зур өметләр дә баглый башлады. Хәтта мәктәп гәзитендә Илнур турында зур гына мәкалә дә чыкты. Дөрес, анда Илнур өчен җавапларны да үзләре язганнар иде. Югыйсә сөйләшү булайрак булды. Илнур, әйтеле, укуда зур уңышлар хәйрі ишеңне сире нәрсәдә икән? Нинди тегени? Синекелегә эшлегә укынып бик начар икәнлеген аңлап тиз арада ул хатаны төзергә булдым инде димәк. Аха. Үзеңдә ихтыяр кеше тәрбияләү өчен ниләр эшлисең инде? Нинди тегени? Тырышкан табар ташка кадал кагар дисең инде. Аха. Уга салкан караган кәйбәрләргә нинди киңәшләр бирәр идең? Нинди тегени? Укырга дисең инде. Аха. Менә шундый әңгәмәдән Илнурны искиткеч көчле ихтиярлы егет итеп тасвирлаган әкәмәт шәп мәкалә килеп чыккан иде. Укытучыларның классташ кызларның игътибарын яулап кына килгәндә әдәбият дәресен харап итте дә куйды. Ул көнне дә әбисе эшләгән өй эшләрен бишлелек икәненә инаган Илнур төз басып такта алдына чыгуга куелды да төште. Шигырь ятлап киләсе иде. Йөргән гадәтебезчә барлап чыгып китте Илнур. Математика дәфтерен салдыңмы? Салдым. Татар теленнән Эшләдем. шигырьне, Ятладым. Ятладым диде шул әбисе. Ул ятлагандыр да менә Илнурга нишләргә? нинди тегени? Дип авыз эченнән ботка төшерде Илнур. Әби бит әйтте ятладым диде. Башта бер аңламаган класс. Бер мәлне гөр килеп көләргә тотынды. Эшнең нидә икәненә төшенгән укытучы авыз чите белән генә елмайды да. Әбием кайтып киткән, нишләрсең икәнсең? Дип Илнурның башыннан сыйпады.